Сәлем дуслар, эфирда яшьләр онлайн һәм бүгенге тапшырубыз безнең музыкаль булачак. Хәерле кич дуслар. Бүген күптән көтеп алынган кунак дисәң дә була, чөнки аны без бик озак көттек һәм бүген ниһаять безнең планнарыбыз тормышка ашты. Каршы алыгыз, безнең студиябездә Эльмира Калимуллина. Татарстанның ат казанган артисты, Голос проектының финалисты һәм башкасы. Сәлем, ни хәлләр бар? Аллага шөкер. Үзегез ни хәл? Безнең дә барсы шәп, без бик шатбыз сине биредә күрүебезгә. Мин бик шатмын сезнең монда бик матур студияда булуыма. Менә бүген әйдәле бераз синең белән серләшеп алыйк әле. Сораулар сиңа күп әлбәттә. Без әз генә булса да җырлар арасында шушлар сиңа бирербез аларны. Эльмира, әйтеп үз әле менә билгеле барыбыз да беләбез, күбесенчә Татарстан халкы, татарлар сине шушы Голос проектыннан беләләрдер инде. Бу сер түгел һәм синең эчендә ул шундый йолдызлы бер мизгел булгандыр. Менә шулай гынамы ул? Менә кешеләр бит шушы йолдызлы мизгел булды һәм шуннан соң сиңа бөтен юллар ачылды дип уйлыйм. Моңа син ничек килдең? Мин бәләкәй чактан музыкага бик гашыйк булдым. Минем гаиләм дә үзе төзүчеләр булса да, бик күп җырлар, без баян уйнатып, бабай, әби белән бергәләшеп, менә күңел ачтык дип әйтим инде. Минем апам үзе педагог булган иде, фортепиано педагогы. Һәм менә бәләкәй чактан инде мин музыка мәктәбенә кердем. Бик җиңел булмады, чөнки ул безнең, минем өчен инде ул бик катлаулы эш, ул яраткан эш һәм бик катлаулы эш. Теге психологически да, физически бик кыен булуына карамастан, яраткан эш инде ул, белмим, көч бирә. Голос проекты ул минем өчен хыял дип әйтим инде, чөнки интернет аша караган идем Голос проекты Англиядә, Голландиядә, менә безнең Россиянең беренче каналда булуына бик шат идем. Мин интернетка кирдем дә, уйлыйм, нәрсә икән ул онлайн телевидение. Карыйм беренче каналның кызыл гына ярлык дип әйтим инде. Логотип, әйе. Аңа мышка белән курсорны куйдым да, күрәм, заявка анкета. Всё. Мин әйтәм, бу минем Чираклары укшта килеп чыкты димәк. Әйе, әзерләнеп түгел. Гадәттә бит инде Эльмира уйлыйлар, бөтен конкурслар, бәйгеләр сатып алынган, анда кирип булмый дип. Синең анда уй булмадымы? Яки син туп-туры ышанып бардыңмы? Турында уйламадым да. Анкетаны яздым да, җибәрдем. Көттем инде. Аннары миңа август азагында шалтыраталар һәм кастингга чакыралар. Мин әле жүләр әйтәм, минем шул вакытта мин килә алмыйм. Минем чөнки концертлар бар, безнең бит республика көне, 30 август. Теге русча әйткәндә, "Меня елки, я не могу." Шулай булып чыккан. Трубканы теге всё инде сөйләштек. Аннары уйлыйм, әйтәм, "Так, син нишлисең, Эльмира? Шалтырат." Тут же шалтыратам, әйтәм, "Всё, мин килә алам." Бу теге самолет турында инде тоже бер история дип әйтим инде. Тормышым минем бу Голос проекттан бик үзгәрде дип әйтә алмыйм. Чөнки ул икенче ускорениене алды. Теге бәләкәй чактан конкурсларга йөреп, әти-әнием минем теркәгечем. Алар бик мине Трек. Әйе, о тректә аларның бер нинди дә сомнение булмады. Әйе, ул минем яраткан эшем, хобби дә түгел. Ул минем тормышым. Һәм менә аларның рәхмәт дугасын алып, менә шул проектның шундый дәрәҗәгә, белмим,
килүенә менә аларның да рәхмәте өчен рәхмәте белән мин дип уйлыйм, минем дә тырышуым, консерваториядә укыган чаклар ул бик теге кыю да, бик мораль яктан да авыр иде. Эльмира, без моңа әйләнеп кайтырбыз. Шуннан да гаҗәп күренеш, Татарстанда яшәүче Эльмирага татарларны танытыр өчен беренче канал кирәк булды, Мәскәү кирәк булды. Шулай бит, үзебездә яшәгән Эльмираны күрмәгәнбез дип әйтеп булмый, чөнки шушы даирәдә эшләгән кешеләр без әзме-күпме сине белә идек. Беренче канал инде сине масса күләм тамашачыга танытты дисәк тә буладыр. Шулай бит? Беренче канал ул үзегез беләсез, бик зур площадка, бөтен Россия караган канал. Һәм шундый поговорка бар бит инде, нет пророков в своем отечестве. Шуңа күрә андый да мәсьәлә бар. Аның татарчасы беләсеңме ничек? Ничек? Күрше тавыгы күркә булып тоела. Әйдәгез әле шушы минутларда кичкенә генә музыкаль тәнәфес ясап алыйк. Нәрсә тыңлыйбыз хәзер, Эльмира? Мин бәләкәй чактан бик ярата дирем дәвани җырларын. Татар халык җыры Умырзая. Хәзер сезгә башкарып җибәрәм. Әйдәгез тыңлап узыйк. Баскатылава әргәш җир өстенә Умырзая чыга карагыз Умырзая чыга Умырзая калка Умырзая суза сабагын Умырзая чыга Умырзая калка Умырзая суза сабагын Умырзая бик тиз үсеп чыга Бик азгына яши турайып Умырзая бик тиз башын асқайы Умырзая суламаңайып Умырзая бик тиз башын асқайы Умырзая суламаңайып Юк мин яшәр идем җай асаучы Зур чәчәкләр белән җыялып Юк мин үлмәс идем Умырзая кебек Умырзая кебек баягып Юк мин үлмәс идем Умырзая кебек Умырзая кебек баягып Эльмира, менә синең бит инде тормышыңа карасаң, хәзер инде менә голос танцында барса, шундый яхшы бара. Каян гына башласаң да, нәрсә генә алынсаң да, барысы да килеп чыга. Черчилльнең менә шундый сүзләре бар. Ул бит уңыш, ул бер уңышсызлыктан икенче уңышсызлыкка оптимизмны югалтмыйча бару дип әйтәме. Менә Нәҗәле синең юлыңда андый уңышсызлыклар булмады. Без әлбәттә менә сәхнә матур ягына күрәбез. Әзрәк кенә теге сәхнә артына кереп карыйк әле. Булды, нәрсә генә булмады. Менә барып чыкмаган эшләрең бар идеме синең тормышыңда? Син бит инде бөтен нәрсәне булдыра торган Эльмира. Спортсменка, комсомолка. Просто красавица. 7-нче классны бетергәч, минем музыка мәктәбендә укыгач, инде хыялым булды музыка училищесына керергә. Мин килдем прослушиваниягә. Миңа әйттеләр, Эльмира, сезгә училищега керергә кирәк түгел, сезнең тавышыгыз һәм
ничек әйтәләр инде, у вас нет слуха дип әйттеләр миңа. Китте инде. Әйе. Мин килдем өйгә, кайттым өйгә. Җылыйм, үкереп җылыйм инде, мин әйтәм, әни, музыка мин ташлыйм. Миңа ул кирәк түгел. Ну, минем хыялым бит. Всё, бетте. Мине алмыйлар. Миңа әни әйтте, син ашыкма. Хәзер 8-9 классына бетер. Шулай ук сольфеджиога, фортепианога йөр, аннары карарбыз. Һәм мин 8 класста юридик лицейга кирдем. Һәм 4 ел мин полиция формасында йөрдем. Сәгать 7-гә без построениегә киләбез инде. Безнең маршировкалар, криминалистика, боевые приемы. Син хәзер хыялланган әйбереңне сөйлисең. Чынлап та булган хәлме бу? Ул чынлап хәл, чөнки миңа музыкаль мәктәпне бетерергә кирәк иде. Мин 8 классның гади генә класста укыгач, ул 2нче сменада булды. Миңа әйттеләр, без музыкаль мәктәпне сиңа бирә алмыйбыз, чөнки безнең педагоглар да юк. Син әллә 2нче мәктәпкә яки 2нче менә юридик лицейга кер. Шуңа күрә мин Музыка булмаса, Әйе. барыбер үземнең дәүләтем өчен, үземнең халкым өчен. Юк инде, музыка мәктәбенә бетерергә кирәк бит инде. Шуңа күрә менә минем жертвам булды инде. Менә бу синең сүзләрең, гомумән синең тарихың бик күпләр өчен ниндидер бер өмет инструменты булсын иде. Ни өчен дигәндә менә барып чыкмаган беренче адым. Аннары башка адымнар белән син барып үз дигәнеңә ирешкәнсең. Ничә кеше, бигрәк тә балалар, яшүсмерләр, шушы бер кешенең әйтүенә кулак салып, үзләренең юлларыннан тайпылалар. Шулай бит, үзләренең Шулай максатларын. шул. Әлбәттә, иң мөһиме менә шулай ук әти-әниемә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, аларга, белмим инде, алар мине көч биреп тә үзенең күп яшәгән еллар инде, у бик опытлы дип әйтим инде. Тәҗрибәләрен, мәслихәтләрен. Шуңа күрә менә әти-әниемә бик зур рәхмәт. Эльмира, әти-әни дип кенә сөйләшмәгәле, әйт әле исемнәрен бөтен ишетсеннәр әле. Әтиеңнең исеме ничек, әниеңнең исеме ничек, һәм алар кемнәр, ни белән шөгыльләнәләр, кая яшиләр? Әтием минем Рамил, әнием Лилия. Алар икесе дә төзүчеләр. Әним минем сметчик, әти минем дорожник. Менә мин шундый гаиләдән. Төзегәндә мөгаен җырлый төзегәннәрдер дә син турында. Абыем минем кандидат технических наук Илдар. Минем абыем да, дустым да. Хәзер менә минем концертный директор да. Әйе, менә безнең шундый нык һәм бик әйбәт гаилә дип әйтим. Менә бу концертный директор дигәннән бик күп җырчылар, продюсерлар белән эшли. Аның уңай яклары да бар, тискәре яклары да бардыр. Бәлки синең аңлаучы продюсерың юк, син үз-үзеңә продюсер һәм энекәшең белән, энекәшеңме, абыеңмы? Абыем. Абыең белән эшлисең. Кирәкме продюсер сиңа? Сез беләсезме, продюсер дигәндә безнең Россиядә бу дисциплина юктыр дип әйтим. Безнең бар Константин Меладзе, Макс Фадеев, тагын берничә кеше композиторлар, һәм аларның бар Алар күбрәк саунд продюсер, шулай бит? Әйе. Шулай Рудковская бар, бер ниндидер продюсерлар бар, һәм алар гомумән әле тавышлары булмаган кешеләргә дә ничектер сәхнәгә чыгарга ярдәм итәләр. Нәрсә генә юк инде. Шуңа күрә мин үзем продюсер дип әйтим инде. Әлбәттә инде минем бар менә дустым Илмир Низамов, аның белән без киңәшләшеп эшлибез һәм мотор җырлар яздырабыз, чөнки артистны аның җырлар булырга тиеш, авторский җырлар. Мин бит инде гомер буе перепевкалар җырлап йөрмим инде. Менә Алтын Казанда булган безнең Илмир Низамов Кара Пулат та язган операсы. Әйдәле шуларның берсен хәзер тыңлап узыйк һәм бераз гына ял итеп алыйк. Алтын белезекләреңне син кидердең түгелме? Күз утларың
Эфирдә яшьләр онлайн һәм бүген бездә кунакта Татарстанның ат казанган җырчысы Эльмира Кәлимуллина. Эльмира, әңгәмәне дәвам итеп, сиңа бер сорау бар иде. Голос вакытында шуннан да сезнең исемегез, синең дә, Динәнең дә исемнәре бик яңгырады инде. Шулай бит, барыбыз да күзәттек, бөтен ил белән күзәттек. Әмма голос тәмамлануга сезнең исемнәр бераз гына югала төште. Һәм шуннан соң инде мин мәсәлән сезне ниндидер федераль масштабтагы йолдызлар дип әйтә дә алмыйм. Ни өчен дигәндә, үзәк каналлардан бик күренмисез икегез дә, ничектер югалып калдыгыз. Менә бәлки продюсер булмау шулай итәме? Нишләргә кирәкме шушы голоста яулаган дәрәҗәне алга таба дәвам иттерергә ил күләмендә? Продюсер турында онсысы да бар, чөнки продюсер ул бит теге этәргеч көч һәм бик авторитетлы кеше. Безгә инде кыз балаларга без үзебез. Тагын да менә Россиянең эстрадасында бар шундай әйбер 15 кеше инде утыра һәм яшьләрне кертмиләр. Голос проект узганда без бик нык конкуренция булдык. Кайда кертмиләр? Эстрадага, менә үзәк каналларга кертмиләр. Чөнки ул бит конкуренция. Безнең живой звук, без бернинди дә ясалмаган. Без менә ничек бар шулай. Һәрбер кеше голоста бик сәләтле. Искиткеч сәләтле. Һәрберсен теге мировая звезда дип әйтергә ярый. Рекордс компанияләрдән менә шуннан соң бармы сезгә тәкъдимнәр? Әйдәгез, эшлибез сезнең белән. Миңа булды берничә теге предложение. Мин алар белән контракт төзмәдем, чөнки минемчә ул рабство. Беләсезме, 7-10 елга син үзеңнең тормышыңны шул контрактка багышлыйсың. Белмәгән кешегә тапшырасың. Сиңа гаилә төзергә ярамый. Сиңа Бу сүзләр контрактта язылганмы? Бөтенесе контрактта. Бала табырга ярамый. Бала табырга ярамый. Мин әйтмим инде нинди анда процентное соотношение. Шуңа күрә Әмма сине бөтен кеше дә ишетә һәм синең исемеңне беләчәк алай булса. Миңа шундый кирәк түгел. Минем өчен менә монда риза булгач, против себя не пойдешь. Үзеңә каршы килеп булмыйчына да шулай да син авыр юлны сайлагансың. Үзең булдырам дип. Әлбәттә, син үзең бар нәрсәне дә булдырасың. Әмма бу авыр юл бит. Син гомумән Эльмира авыр юлны сайлаучыларданмы? Авыр юл түгел инде, ул минем юл. Бар менә авыррак юл теге җиңел. Калса үзең булып калу ул бик җиңел юл. Үзең булып калу, үзең теләгәнчә. Җиңел, минемчә бик җиңел түгел. Менә карасаң, бик күп артистлар үз йөзләрен югалталар. Теге бер масканы алып, икенче масканы үзенә кияләр дә, аннары кем син? Беркем дә белми. Шуңа күрә минем өчен мин бик тырышам. Аллага шөкер, әз генә каналларга да йөрибез инде. Менә сезнең белән бик дус. Күбрәк Мәскәүдә бит син хәзер, әйме? Мин хәзер Казанда да, Мәскәүдә дә. Ике арада. Ике арада яшим. Менә хәзерге вакытта сезнең поколение Маугли проекты бар, әйме? Менә анда килеп эләгү тарихы һәм синең өчен бу нинди тәҗрибә нәрсә бирә? Бу тоже голос проекттан башланды. Миңа шалтыраталар универсиададан һәм әйтәләр, нишлисең? Мин әйтәм, өйдә утырам, чәй эчәм. Әйдә җыен, Константин Юрьевич Хабенский синең белән таныша хәзер. Мин әйтәм, әйдәгез, кызлар, малайлар, бүген җомга, сез әйбәт кенә ял итегез, мин өйдә утырам. Трубканы инде ташладым. Юкса Хабенскийны ишеткәнең булгандыр бит инде аңа кадәр? Ишеткәнем бар иде, мин уйладым, мине теге, шаярталар, тагын шалтыраталар. Такси ал да кил. Мин тиз-тиз генә киләм. Елки 2 булган бу синең. Константин Юрьевич утыра, нәрсәдер теге адмирал турында, съемкалар турында инде бик кызык әйберләр сөйли. Мин әйтәм, исәнмесез? Ул әйтә, исәнмесез. Утырыгыз. Мин утырдым. Ул әйтә, минем проект бар.
Анда ничек бармы телегегез катнашырга? Мен әйтәм, бар. Ну, сез бит бер нәрсә дә сорамадыгыз. Мен әйтәм, я уже согласна. Менә шундый теге кызыклы нотада безнең теге сотрудничество башланды инде. Һәм күпме бара инде бу әлеге проект? Менә теге елны без июнь башында оперение деген детско-юношеский фестиваль театральный. Без менә презентация ясадык, премьера безнең булды. Анда Константин Юрьевич Хабенский, Гоша Куценко, Тимур Родригес, мин. Йолдызлы состав, әлбәттә. Кызлар, беләсезме, шундый проект дигән универсаль сүз бар. Проект дип яшерәләр дә, и беркем бер нәрсә аңламый. Проект артында нәрсә тора. Проект нәрсә ул, аңлатып бирәләр шуны, проект нәрсә икән. Театраль проект бу инде безнең спектакль. Поколение Маугли дигән. Син анда катнашула. Мин анда катнаштым. Аннары безнең Казан театраль училищесеннән дә кызлар, малайлар булган иде. Һәм Константин Юрьевичның монда бар детский фонд. Театральный. Анда бик театраль мәктәп. Театраль мәктәп, анда бик күп кызлар, малайлар, актерское мастерство, пластика, вокал, нәрсә генә юк аларның. Ул все бушка. Эльмира, әйдә шушы минутта кыска гына тәнәфес ясап алайык музыкаль, аннары әңгәмәбезне дәвам иттеребез. Буенда тагын ушак якты, син ахрысы күрмәдең. Шын мәхәббәт әллә шушы микән, ушак кебек яна йөрәгем. Яр буенда бергә йөргән идек, яккан идек ушаклар. Төнге ушак кебек янып тора, мәхәббәтнең сүнмәс кайнары. Таң атуга кайнар ушак сүнде, әйләнде салкын күбергә. Төнге ушак булып янып калды, син мәңгегә минем күңелдә.
Эльмира, инде хәзер әзрәк җырларың турында сөйләшеп алыйк. Чөнки гадәттә кайбер кешеләр бер җыр белән чыгып, шул җыр белән төрле җирләрдә йөреп, популярлашалар. Без синең андый җырыңны хәтерләмибез. Менә тотып алып, менә шушы җыр дип әйтерлек җырыңны менә хәзер син исеңә төшәме, Данил? Юк, миңа калса Без генә Эльмираның төшмәде бөтен андый нәрсәсе җыр. бар, шибәрлеге, тавышы, исеме, әмма хиты юк. Хит диләр. Менә син Менә бу Эльмира җыры дигән җыр юк. Без яздырдык бер җырны рус телендә Будда дигән Артем Михаенкин композитор һәм автор инде. Без бу җырга клипта төшердек, Исландиягә бардык. Бик матур искиткеч съемкалар булды һәм сезгә менә бу клипны хәзер бүләк итәм дип әйтим. Без әлбәттә аны хәзер карап узырбыз. Әмма аңа кадәр тагын сорыйсы килә. Һәр җырчының үзенең композиторы була. Ул барыбер эзли, ниндидер үзе белән күңелләре якын, музыкага карашлары бер төрле булган кешеләрне. Менә авырмаларны табырга Эльмир белән сезнең дуслыгыгыз бар. Ә менә башка кешеләрне сез эзләнәсең, я булмаса менә Эльмир бар, башка кеше кирәк түгел дип карыйсың. Илмир бар, Аллага шөкер. Без аның белән бик дус та һәм безнең бик матур җырлар да бар, Аллага шөкер. Әмма менә рус телендә бу эш бик катлаулы. Мин әле менә эзлим. Ә татар телендә җиңелрәкме? Татар телендә менә Илмир булганда һәм мин инде Лилия Тагирова белән дә дус. Без менә Ландышларым дигән җырны яздырдык. Ул күптән инде булды. Әмма менә аның музыка миңа бик ошый. Һәм Эльмир Низамов белән инде безнең Алла бирсә дискта без чыгарабыз. Безнең теге совместный дуэт композитор һәм җырчы дигән Рәхмәт сиңа дигән диск без чыгарабыз. Эльмирның җырлары синеңчә рус эстрадасын яуларлык түгел булып чыгамы? Юк, минемчә Эльмир ул бөтен дөньяга искиткеч композитор. Минемчә. Менә рус телендә без менә хәзер уйлыйбыз. Әйтик, менә хәзер безнең карап утыручылар арасында менә бу Эльмирга җырын бигрәк килешер иде дип утыручы кешеләргә, аларның җыры сиңа килеп ирешергә мөмкинме һәм син аны Әлбәттә, менә сайтта бар теге почтовый ящик дип әйтим инде. Анда ярый үзегезнең булган җырларыгызны тапшырыгыз. Мин әлбәттә аларны карармын. Я булмаса ВКонтакте челтәрендәге безнең төркемгә калдырсаңда, без аны барысы да җиткерәбез. Үзең социаль челтәрләрдә бармы? Бар, әлбәттә. Аралашасыңмы? Аралашам. Мин яратам. Инстаграм инде безнең, ВКонтакте. Үзеңә ошамаган тәнкыйдирәк фикерләр булганда аларга ничек карыйсың? Бирәк тә форумнарда. Нәрсә генә юк инде, теге плюс та минус булырга тиеш ул. Бу бит безнең тормыш, ул гармония. Шушы форумнардан чыгып, син бит Татарстанның атказанган артисты. Сиңа бу исемне Голос проектыннан соң миңа калса артык хисләнеп бирделәр, әйме? Лайыклы түгел дигәнемнән түгел, яшь җырчылар бик әз Татарстанның атказанган артисты исемен йөрткән. Һәм алар гадәттә бу исемне бирәләр инде шактый еллар узгач. Шул ук вакытта әйттеләр форумнарда, аның өчен бераз гына шактый гына эшләргә кирәк әле. Бер проект белән генә Татарстанның атказанган артисты бирү дөрес түгел дип. Ничек уйлыйсың? Сез беләсезме, эш дигәндә беркем дә белми нәрсә безнең булды теге проектта. Һәм нинди безнең юлыбыз булды бу проект булмагач. Ул бит тавыш ул шундый аппарат, менә бүген синең хыялың, бүген синең кайфың әйбәт, син әйбәт тә җырлыйсың. Теге перелетлар, нерв, нәрсә генә юк. Ул менә бөтенесе тавышка влиять итә дә. Һәм минем өчен безгә инде беренчедән аванс бирделәр инде. Аванс та буларак булды һәм безнең бит бик катлаулы эш иде. Чөнки татарлар өчен, бөтен милләт өчен, бөтен Рәсәйгә ике татар кызы безнең культураны
күтәргәч, минем уйлавымча, ул аванста түгел. Ну, без лаеклы инде. Анда Эльмира аванстан башка әле получкасы да бар иде бит. Фатир да бирделәр сезгә, шулай бит. Бөтен серләрне ачып бирде бүген Даниил. Берничек тә сер була алмый, чөнки аның турында язмаган матбугат чарасы калмады Татарстанда ул вакытта. Нәрсә генә язмаганнар инде. Ул фатирның бераз рәхәтен күрдеңме? Унитазым да бар икән. Сез белмәдегезме? Әйе. Димәк, фатир хәле дөрес түгел. Юк, фатир бар, Аллага шөкер, бик зур рәхмәт биргән өчен бу. Аның рәхәтен күрдегезме? Анда яшисезме? Әйе, мин бик бәхетлемен. Соң, Даниил, бу нормаль процесс. Зур лупа аша, бөтен дөньяга, беренче каналдан, татар телендә, анда башка телләрдә, кыска арада өйрәнеп, туры эфирда, ниндидер Түбән Камадан килгән кызларга, да үзебезнең кызларга шундый дәрәҗәдә чыгыш ясап, шул кадәр күпенеро күз алдына китереп булмый. Ә монда карап утырган кешегә, инде шунда чыгыш ясады, 2 эфир кебек. Без аның матур ягын гына күз алдына да китерә алмыйбыз, сәхнә артында нәрсә булды. Шуңа күрә әлбәттә, без моның өчен чын күңелле шатбыз һәм башка әле уңышлар алда дип уйлыйбыз. Әлегә без менә синең вәгъдә ителгән яңа клибыңны карап узабыз. Әйдәгез. В городе каменном еще не растаяли мои мысли о времени, что я была с тобой. Ветер северный косы развеял мне, мои вольные думы устремляются к тебе вдаль. В городе каменном, согласно преданию, не заглядывай в прошлое, там нет души твоей. Если нам холодно, значит все заново, и бегут слезы юные притяжением вниз маня. Никогда тебя не забуду, так больше я тебя не увижу, слышишь? Только так дышать я с тобою буду. Я еще молода, я еще молода. Сказано, брошена, пыль придорожная, сделано, верится, что звуки не пусты. Возьми из прошлого все, что положено, не неси в настоящее все, что должно уйти. Никогда тебя не забуду, так больше я тебя не увижу, слышишь? Только так дышать я с тобою буду. Я еще молода, я еще молода. Никогда тебя не забуду, так больше я тебя не увижу, слышишь? Только так дышать я с тобою буду. Я еще молода, я еще молода. Никогда тебя не забуду, больше я тебя не увижу, слышишь? Только так дышать я с тобою буду. Я еще молода, я еще молода. Никогда тебя не забуду, больше я тебя не увижу, слышишь? Только так дышать я с тобою буду. Я еще молода, я еще молода. В городе каменном еще не
Илмир, моңарчы без эстрада турында сөйләштек, шулай бит. Син бит әле классик җырлар өлкәсендә дә эшлисең. Менә шушы классик башкару белән эстрада башкару үзара сугышмыймы синең эшеңдә? Сугышмый. Мин консерваторияны тамамлагач, минемчә ниндидер икенче рост булды. Чөнки икенче теге эстрадада классик ул беренчедән карасаң, теге карада ак шикелле. Капма-каршы кебек. Әйе. Мин эстраданы да, классиканы да бик яратам. Бер принцип инде безнең сулаш әйбәт булсын һәм теге семечка ашамаска, үзеңне сакларга һәм педагог белән шөгыльләнергә кирәк әлбәттә. Шул бер үк юлдан дидең, бер үк юл була алмый инде алар барбер, Эльмира. Чөнки алар бит эстрада, анда икенче төрле законнар, анда икенче нәрсәләргә басым ясарга кирәк. Монда классик, монда инде икенче төслеме. Менә синең бит әле беренче зур концертыңны без әле дә хәзер менә көтәбез инде зур концерт. Менә Алла бирсә, ул бит инде булачак. Менә анда ниндирәк җырлар керер икән, ниндирәк стильдә булыр әлеге концерт. Чөнки эстрадны итеп кенә күз алдына китереп булмый синең концертың. Шул вакытта классик итеп күз алдына китерү дә авыр. Нәрсә көтәргә? Минем концертым, Алла бирсә, ул бер ниндидер синтез булачак. Чөнки классикада булырга тиеш әлбәттә, эстрада һәм татар халык җырлары да булырга була, Алла бирсә. Классиканы мин бик яратам, һәм ул бик авыр эш. Эстрадага караганда да минемчә, чөнки консерваториядә укыганда нәрсә генә булмады. Гүлнар Рагдевна Мурзиевага сәлам җибәрәм. Ул минем белән теге огонь и воды медные трубы инде без аның белән бергәләшеп чыктык. Һәм классик җырлары да, эстрада җырлары да бөтен нәрсә булачак. Сезгә тапшырырмын. Ул бит минем тормышым. Ул мин һәрбер стильне яратам. Һәм берничә сюрприз да булачак. Сюрпризларны көтеп калабыз. Интрига. Сәхнә кешесенә, Эльмира, тонуста булырга кирәк, формада булырга кирәк. Бигрәк тә хатын-кызга, ир кешегә әле ничек тә ярый дип әйтергә була. Нишләп инде? Юкмы? Кирәк. Ярыгайса, мин дә үземнең эшемне бетерә башлармын. Менә син спорт белән шөгыльләнәсеңме? Мин хәзер тренажерный залга йөрим. Йөрим. Беговая дорожка, групповые занятия. Физкульт, привет. Мин бит әле пасо. Телефоннан сөйләшеп узмыймы вакытың анда? Юк. Гадәттә кызлар анда телефоннан сөйләшеп кенә уздыра бугай вакытлар. Кайбер кеше килә, теге дефиле. Менә минем бүген яңа майкам. Сиңа күрсәтәсе юк, синең инде бөтен нәрсә генә кисәң дә инде күреп торалар, Эльмира килгән, нәме? Ой. Эльмира, менә син дә әйтеп уздың, әле дуслар бәлки белмиләрдер. Син бит әле безнең су төрләре буенча дөнья чемпионатының, безнең мәркәзебездә узасы шушы чемпионатның илчесе дә. Менә нинди сиңа йөкләмәләр бирә әлеге сүзе бит инде илче, шундый зур сүзе бар. Шушның белән бәйлеме синең спорт белән шундый бик дус булың хәзерге вакытта? Ну, минем өчен ул теге бар бик зур сүз, пропаганда. Сәламәт рәвешен пропаганда. Менә теге елны без Монреальдә узган бөтен дөнья чемпионатында безгә флагны тапшырдылар. Һәм менә киләчәк җырны мин ышанам сиңа серле Казан, без анда презентация ясадык. Һәм бу елны Алла бирсә бик матур выступлениялар, чыгышлар булачак. Һәм килегез, су белән дуслашыгыз, кем йөзә белми өйрәнегез, килегез, безнең нәрсә генә юк, теге дворец спорта дигән. Спорт белән шөгыльләнүчеләргә бөтен мөмкинлекләр дә бар, шулай бит. Эльмираның турыдан-туры спорт төрләренә, су спорты төрләренә катнашы бар. Ни өчен дигәндә, ул катерга тагылып, парашют белән дә очканың бар синең, шулай бит? Бармы шундый хәл? Бар. Син экстрим яратасың, димәк. Яратам. Сез бер көнгә әйтмәгез. Парашюттан сикергәнең юкмы соң самолеттан? Юк, әле. Син әле барысы да алда. Шәп хисләр. Нәкъ шушындый нотада, нотада әйтәле без шушы, мин ышанам сиңа Казан җырны көчәбез.
Yılgısından alıp tutararman Suның salqının Min qazanğa bire alsam idi Yüreğimnin yarsu yalqının Şişmelerden Gizlevin işlerden Jırlap ağa Suның salqının Min qazanğa bire alsam idi Yüreğimnin yarsu yalqının Min ışanam sina sirli qazan Min ışanam sina altınım Min qazanığa bire alsam idi Yüreğimnin yarsu yalqının Glorified, you're a city of sun. The cherished dreams will come there one day. If you live this wonderful fairy tale, you'll come back here again. The city, dear, my soul, it's my Kazan. The city of Holy Land, right my home. Believe in you, Kazan. I reveal you mysteries. My heart will be always your Kazan. Min ışanam sina sirli qazan Min ışanam sina altınım Min qazanığa bire alsam idi Yüreğimnin yarsu yalqının The city, dear, my soul, it's my Kazan. The city of Holy Land, right my home. Believe in you, Kazan. I reveal you mysteries. My heart will be always your Kazan. Believe in you, my Kazan. Эфирда Яшар онлайн һәм бүген бездә кунакта су төрләре буенча дөнья чемпионатының илчесе Эльмира Калимуллина. Сәлам. Инде тапшыруыбыз бетергә вакыт бик аз кала, шулай да сорыйсы килә әле. Менә Эльмира, әйтик, син теге вакытта укырга кирмәгән булсаң, синең тавышың юк дигәннән соң син борылып киткән булсаң, гомумән әйтик, син әгәр дә җырчы булмасаң, менә Эльмира Калимуллина кем була алыр иде? Менә җырдан башка тормышыңны күз алдыңа китерергә әле менә хәзерге вакытта. Кем буларак сине күрә алыр идек? Белмим. Төзүче кызлы төзүче буладыр инде. Булган булыр иде. Космонавт булыр идем. Экстремалка. Эльмира вак-төяк белән вакланып тормый. Космонавт. Я президент. Я президент. Синең Эльмира менә образыңнан бөтенләй чыгыйк, голостан кайтыйк, илчелекне дә бер читкә калдырып торыйк. Син гадәти кеше буларак нәрсә белән, ничек ял итәсең, нәрсә укыйсың, нәрсә карыйсың, нәрсә эшләргә яратасың? Музыкадан туйган вакытларда менә ничек? Музыкадан туймыйм мин нишләптер. Мин бик яратам кино карарга, китап укырга мин яратам. Фортепианода уйнарга, ул минем теге тоже бер ниндидер релакс. Путешествие инде.
дуслар белән җыелышып, бергәләшеп, машинага утырып, белмим, теге Петербургка барырга, менә шундый теге ничек әйтим, импровизация буларак миңа бик ошый менә шундый. Барбар актив тормыш рәвеше булып Актив, чыга инде. актив, Сине әлбәттә. шигеп утырган килеш күрә алмыйбыз без. Я булмаса кухняда нәрсәдер пешерә. Юк, кухняны мин бик яратам. Әйе. Без кунакка килгәч нәрсә белән сыйлаячаксың? Синең фирменный. Мин бәлеш тә пешерә алам, очпочмак, кыстыбый, тагын нәрсә сез яратасыз? Ярый, без аны уйлап Миңа куярбыз. кыстыбый да ярый. Миңа итләр ризык булса барсы да ярый. Ярый, бик зур рәхмәт. Сезгә Кызык рәхмәт. әңгәмә өчен без синең әлбәттә концертыңны көтеп калабыз һәм алга таба да синең шушындай бер дәрәҗәне алдың. Әле бик күп башка юллар бар. Синең барлык талантыңны төрле якларын ачып салырга нәрсә теләгебез шул. Рәхмәт, бик зур. Мин уйлыйм, Эльмира, синең өстеңдә зур җаваплылык, чөнки син аны үз өстеңә алдың. Ул голостан башланып китте күпләр өчен, шулай бит, күпләр сине күзәтә. Иң кызыгы шул, сине яшьләр дә үз итә, өлкән буын вәкилләре дә бик ярата, тыңлый һәм үзебезнең Эльмира дип әйтә. Күп кешедән ишеткәнем бар. Шуңа күрә барысыннан да сиңа сәлам җиткерәбез бүгенге тапшыру аша. Алар да сиңа барысы да кулларын булгыйлардыр экранның теге якларында. Менә бу сәламнар бөтен дөньяга сибелгән татарларга Эльмирадан бер сәлам булды. Без тапшыруыбызны төгәллибез һәм инде сезнең белән саубуллашабыз. Дуслар, сезнең әгәр дә безнең тапшырубызда тагын башка җырчыларны күрәсегез килә икән, сез үзегезнең теләк тәкъдимнәрегезне безнең ВКонтактедагы челтәребездә, үзебезнең төркемебездә калдыра аласыз. Саубуллашабыз, исән-имин булыгыз. Пока.